Киң диапазонлы драма актеры Халил Гали улы Әбжәлилов 1896 елның 17 сентябрендә Оренбург губернасының Шарлык өязе Мустафа авылында дөньяга килә. Актерның хезмәт эшчәнлеге 1906 елда башлана. 1916 елда ул Оренбург шәһәрендәге Ширкәт татар театр труппасына кабул ителә. 1918-20 елларда Оренбургта Көнчыгыш театрын оештыручыларның берсе, актер һәм режиссер. 1920-22 елларда Бухара һәм Хива шәһәрләрендә үзбәк театрларын оештыруда катнаша. 1924-28 елларда Бухара киностудиясендә Үлем манарасы, Рәвәт шакаллары, мәчет гөмбәзләре астында, өсте ябулы фургон, Махау арулылар, Икенче хатын һәм башка фильмнарда төшә. 1928 елда Халил Әбжәлилов Казанга Татар академия театрына чакырып алына. Борис Лавреневның Разлом әсәре буенча куелган спектакльдә Боцман, Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану пьесасы буенча шул ук исемдәге спектакльдә Бәдри, Шәриф Камалның Козгыннар ясында әсәре буенча сәхнә күргән спектакльдә карт артельщик кебек тәүге рольләреннән үк танылу таба. Актер персонажның рухи дөньясын үтемле яктырту максатында яңа сәнгатьчә чаралар эзли. Айрыша тискәре образларны гәүдәләндергәндә гипербола, буфанада алымнарына иркен мөрәҗәгать итә. Галиәскәр Камалның Банкрот комедиясе буенча куелган спектакльдә ул башкарган Сиражетдин гротесклы фигурага әверелә. Фридрих Шиллерның Мәкр вә мәхәббәт пьесасы буенча куелган спектакльдә музыкант Миллер образы тирән трагизм белән сугарылган. Фридрих Вольфның профессор Мамлык пьесасы буенча сәхнәгә менгән спектакльдә Мамлык, Максим Горькийның Дошманнар әсәре буенча дөнья күргән спектакльдә Яков Бардин рольләрен тормышчан, шандырлык итеп башкара. Аларның рухи дөньяларын психологик нечкәлек белән яктырта. Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар пьесасы буенча спектакльдә Әбҗәлилов уйнаган авыл крестьяны Биктимер роле актерның һәм гомумән театрның зур уңышы була. Бу образ аша халыкның үз аңы үсеше, рухи яңарыш кичерү процессы һәм геройның ичке дөньясының үзгәрүе ачык яктыртыла. Нақи Исәнбәтнең Хуҗа Насретдин пьесасы буенча ул иҗат иткән Хуҗа образы заманында зур вакыйга буларак кабул ителә. Бирдә Әбҗәлиловның казанышы спектакль дәвамында вакыйгалар үзәгендә тора белү осталыгында. Аның башкаруында Хуҗа Насретдин зирәклек, тапкырлык, халык рухының җиңелмәслеге, көр күңеллелек үрнәге буларак гәүдәләнә. Уильям Шекспирның Король Лир пьесасы буенча куелган спектакльдә ул тудырган Лир образы айрым үзенчәлеккә ия характер булып ачылуы белән спектакльнең уңышын тәэмин итә. Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр пьесасы буенча куелган спектакльдә ул иҗат иткән Мисбах Хаҗи образы актер иҗатында яңа этап булып тора һәм киң җәмәгатьчелек тарафыннан югары бәяләнә. Драматургның Кандыр буе пьесасы буенча Әбҗәлилов тудырган Акбердин, Уильям Шекспирның Отеллосы буенча Яго, Александр Островскийның Гаепсездән гаеплеләр пьесасы буенча Шмага, Котырган акчалары буенча Кучумов, Галиәскәр Камалның Бәхетсез егете буенча Кәрим Бай, Мирсәй Әмирның Миңле Камалы буенча Гыйльманов образлары шулай ук тирән эчтәлекле булулары. Камил эшләнеш, социаль характеристиканың төгәллеге белән аерылып торалар. Татар сәхнә сәнгатенең иң зур осталарыннан берсе буларак Әбҗәлиловның иҗаты күп еллар дәвамында театрның үсеш дәрәҗәсен билгели. Актер Константин Станиславский системасына нигезләнеп, театр сәхнәсендә психологик анализ осталыгын һәм милли башкару культурасы традицияләрен иҗади һәм табигый рәвештә тормышка ашыра. Әбҗәлилов Казанның һәм республиканың иҗтимагый һәм мәдәни тормышында актив катнаша. 1941-53 елларда Бүтән Союз театр җәмгыятенең Татарстан берлеге рәисе, Бүтән дөнья
Тынычлык Советының Совет комитеты әгъзасы. 1947-59 елларда ТССР Югары Советы депутаты. Артистның театр сәнгате өлкәсендәге эшчәнлеге югары бәяләнә. Ул 1944 елда ТССРның, 1950 елда РСФСРның, 1957 елда СССРның халык артисты исемнәренә, 1958 елда ТССРның Каптулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары, медальләр белән бүләкләнә. Хәлил Әбҗәлилов 1963 елның 18 мартында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. Башкалабызның бер урамы аның исемен йөртә. Горький урамындагы Әбҗәлилов 1940 елдан яшәгән йортка мемориаль такта куелган.